Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Атнанның чираттагы җомга көнендә сезнең белән эфирда кабат мин Миңназым Сәфәров булырмын. Дөньядагы хәлләргә карап, тагын да дөньяны коткарса шул матурлыкны коткар инде дип өметләргә кала. Ничек кенә булмасын, кеше күңеле кырыслануга барырга тиеш түгел. Матурлык, дөньяның галәмәт дәрәҗәдәге без моңарчы белмәгән серләре турында сөйләшергә дип, бүген студиягә гадәттән аермалы буларак рәссамны чакырдык. Хәмзә Мәүлихан улы Шәрипов 1957 елның 7 февралендә Пермь өлкәсендәге Барда районы Аклыш авылында туа. Пермь педагогик килиятен тәмамлаганнан соң мәктәптә сызым, рәсем һәм хезмәт дәресләре алып бара. Аннары Петербургтагы Сәнәгать сәнгате академиясендә белем ала. 90-нчы елларда Россиядәге, Төркия, Пакистан, Франция, Гарәп әмирлекләрендәге күп санлы күргәзмәләрдә катнашып танылу ала. Халыкчан авангардлык стилендә иҗат итүче рәссам бүген Чаллыда яши. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе. Хайырлы көн, Хәмзә әфәнде. Хайырлы көн. Чаллыдан кадәр вакыт табып килү өчен бик зур рәхмәт студиягә. Сорауны моннан башлыйсым килә. Менә сезнең иҗатыгыз белән танышканда, мин беренче тапкыр танышканда, безне кичкенә вакытта, бала вакытта азудан, теге шау-шудан туктатыр өчен кулыбызга карандаш һәм кәгазь бирәләр, бар рәсем ясады битәләр. Менә сезнең кулыгызга кайчан беренче тапкыр кәгазь белән карандаш бирделәр? Гомумән, кайчан рәсем сәнгатенә якын идегез дип мәкче булам. Сез бик бәхетлесез карандаш белән рәсем ясарга кәгазь бирүләрне. Мин кызганыч каршы соңрак рәсем ясарга килдем 3нче класста укганда. Чөнки сез азгын булмагансыздыр. Азгын булсагыз сезгә биргән булырлар. Бәлки азгын да булгандыр. Әмма мин өйдә утырмадым. Күбрәк урамда булдым, авыл малай булгач. Табигатьтә урамда, шулайрак үстегендә. 3нче класста, әйме? Барбыр 3нче класста да бит күп балалар алар рәсем ясыйлар. Рәсем ясыйлар, аңлашыла инде, кояш ясыйлар, өй ясыйлар, әтисен ясыйлар, әнисен ясыйлар. Менә рәсемгә мәхәббәт дип әйтик инде бу чакта. Рәсемгә тартылу кайчан, чынчылап тартылу кайчан башланды? Ул чынчылап тартылу микән белмим. Миңа йонты ясады, мин анда район үзәктә Барда районнан мин Пермь ягыннан инде анда bir малайны күрдем мин. Ул Марат исемле малай ди, исемен хәтерлим. Ул шундай карап ясаган, чынга ашаган китапта кебек иттереп троллейбус рәсемен карап ясаган инде әлбәттә. Ул чакта күчереп ясый инде. Күчереп. Мин шаккаттым, мин уйладым, китап бит аңлашылмый да әлбәттә чакта. Кайда ясаганнар аны, кеше ясаганмы, кем ясаганын. Монда ул да шулай ясый алгач, мен әйтәм, мин дә ясый алмам микән дип. Үйгә кайткач, мин дә карап шулай ясарга булдым, әмма ул ясаган кебек троллейбус, автобуслар түгел. Мин ясадым, бугай яңа ел матур открытка бар иде минем. Шул открытканы карап ясадым инде, һәм мәктәпкә алып килдем. Үзебезнең класстагыны күрсәткәч, миңа да үземә дә кызык булды, нәрсә әйтерләр дип, иптәшләр карарлар да, өйлешеп инде, о дип әйттеләр, һәм шу этәргич булды инде. Шуннан соң рәсем ясауга мавыгып киттем инде. Менә сезнең рәсемнәрегезне караганда, бүген дә сез шул сабыйлыктан чыкмаган шикелле тоеласыз. Бу нәрсә, ихласлыкмы бу? Бу сезнең махсус үзегезнең кыйблагызмы? Аннан соң теге әйткән сүз бар бит, олылар шул ук балалар инде алар, ләкин аларның яшьләре генә бар дигән сүз бар, әйме? Менә аның белән килешәсезме? Ничек карыйсыз сүзгә? Ул bir qaranda катлаулыгына сорау кебек. Икенче яктан, бәлки катлауландырмый ячагына уйласак, ул кеше үзе бала кебек рәсем ясый ала икән, чыннан да бәлки ул я үзенеке күңелендә ниндидер, мин үзем турында әйтмәйм әлбәттә, чөнки зур художниклар, әйтик, Матисс, Пикассо кебек аларның рәсемнәрен карасагыз, аларның да рәсемнәре балаларныкына охшаган, күп кенә рәсемнәр инде. Һәм мин уйлыйм, алар үзләрендә ниндидер күңел чисталыгын саклый алганнардыр. Бер вариант. Я икенчесе, алар күңел киреләнә дип әйтикме, ничектер ул кайышлана, йөри, тормыш бәргәли. Үзең дә ялгышлыклар ясыйсың, барыбер тормышта бит булай идеал рәвештә яшәп булмый. Шул юллар аша узып та кеше яңадан бәлки торгызадыр үзенең менә ничектер күңелнең чисталыгын, ихласлыкны
Бәлки шунан килеп чыгадыр ул балаларга ошау. Сезнең рәсемнәргә кайтканда, монда теге балаларча, сабыйларча ясалган рәсемнәрне күреп кайберәүләр, булай итеп минем оныгымда ясый, булай итеп мин үземдә ясый инде битергән мөмкиннәр. Сәнгатьтән ерак торган кешеләр әлбәттә. Сез менә андый бәя ишеткәннән соң хәтерегез калмыймы? Юк инде. Чөнки мин аңлыйм, кичкенә балалар күбесе, алар сабый, аларның чынында күңелләре чиста һәм алар Тормышны сай күрәләр, име? Аларның кулларын табигать үзе йөртә, Аллаһ Тәгалә үзе йөртә. Шуңа аларның менә хәрәкәтләренең изе булып калганда кисточка алалар кулларына, карандаш алалармы, фломастер алалармы, шуның белән ясыйлар. Һәм менә бу табигый, менә аларның талпынышы ул линияда сизелә. Ул менә тап ясый икән ул ниндидер шул линияларны бергә куертып тап килеп чыга. Ул тапта анда матурлык бар. Дөресен әйткәндә бу аны күрә белүе авыр түгел. Монда кешеләргә стереотиплар кумашалу. Чөнки менә бу абстракт сәнгатькә охшаган балаларның дөресен әйткәндә сәнгате. Һәм кешеләр уйлыйлар, ул кешеләр уйлыйлар абстракт сәнгатьне мин аңламыйм, менә миңа кирәк чын кебек булсын диләр. Фотоаппаратта кебек чынлыкны алар күз алларына китерәләр. Әмма сәнгать чынлыкта исә матурлык ул бит абстракцияда да булырга мөмкин. Ул менә конкрет ясалган ниндидер без күргән әйберләр агачманда, кошмы, балыкмы, шуларны сурәтләгәндә дә чәчәкнеме, ул анда да булырга мөмкин матурлык. Ул матурлык нәрсәдән килеп чыга, ул тәшкил ителә. Әйтик, без карыйбыз икән, күбәләкне карыйбыз икән, бөтен кеше аны балалар да, уллар да аның матурлыгын сизә. Әмма күбәләкнең яфрагын түгел, канатын әйтик, художник зурайтып картина кебек ясаса, һәм шуны күргәзмәгә куйса, шул аның матурлыгын сизгән кешеләр күргәзмәдә шул картинаны күреп әйтәчәкләр, моны аңламыйм дип әйтәчәкләр. Чөнки анда игътибар итсәгез, күбәләкнең канатында абстракция. Шуңа абстракционизмны теге нәрсә эшләргә белмичә уйлап чыгарган художниклар эше түгел ул. Ул тирәнрәк күрү дигән сүз инде. Ул тирәнрәк тә түгел, ул табигый. Ул табигый, чөнки матурлык анда бирелә. Нәрсәдән тәшкил ителә ул? Менә таплар бер-берсе арасында бәйләнеш бар. Гармония булырга мөмкин. Я дисгармония булырга мөмкин. Таплар һәм шул сызыклар, алар нокталар анда үзләренең мөнәсәбәттә генә түгел, анда определенный ни бар, ритм. Без беләбез, ул ритм дигән нәрсә. Ул танцда да бар, ул җырда да, музыкада да бар, ул бар, шигърияттә бар, һәм гомумән архитектурада бар ул, орнаментта бар ул. Любой менә һәр сәнгатьнең кайсы ягын алма, анда ритм бар. Ә менә ул абстракцияда мин сөйләп чыккан ул таплар һәм сызыкларның бәйләнешендә ритм булырга мөмкин. Ул ритм я гармонияда булырга мөмкин, я дисгармонияда. Менә балаларныкы ул күбрәк гармонияда, чөнки аларның күңелләре әле бузылмаган. Ул стереотиплар белән башлары тулмаган аларның. Шуңа менә кичкенә балаларның рәсемнәре, алар рәсемнәр аны сокланалар, аннан өйрәнергә дә мөмкин күп нәрсәне. Әмма балаларның сәнгате зур улы рәсемнәрнең сәнгате белән конкуренция ясый алмый, һәм күргәзмәләрдә куела алмый, музейларда куела алмый. Нәрсәдән? Чөнки аларда сәнгатьтә булырга тиеш сүрәт кенә түгел, сүрәт аша, фикер генә түгел, ул дөньяга карашы булырга тиеш кешенең. Дөньяга ул карашы аның, менә дөньяның кыйммәтлекләрен бер системага салынган. Ул әле кичкенә балада ул формалашмаган. Ул әле тәшкил ителмәгән, шуңа аны әле карашлары юк. Ул күзге кебек чагылдыра гына. Әмма әйтәм бит, аның стереотиплары юк. Ул уйламый ясарга аны фотога ошатып. Ул ничек ясый ала, шулай ясый. Ә бу чын сәнгать. Рәссамда сәнгатьтә менә шундый иркенлеккә килә икән, ничек тели шулай ясый. Бу аның ниндидер рус әйткәндә наглость түгел ул. Ул ниндидер бәйсезлек. Күңелендә бәйсезлек, ниндидер әйтик, күңеле менә бер хөрриятта, азатлыкта
теге шикләнмәгәндидер рамкалар белән. Шундый халәткә килергә тиеш рәссам. Һәм аның дөньяга әйтергә сүзе булырга тиеш. Шуннан соң сәнгать килеп чыга. Балаларның әйтергә сүзләре юк. Алар шагылдыралар гына үзләренең хисләрен, ул хисләрдә сәнгатьтә кирәк әлбәттә. Әмма чын бөек рәссамнар аларда хисләрдә бар, аларда фикердә бар. Рәсем сәнгате ул гадәти кеше күрә алмаганны күрсәтеп бирү дигән бер акыл иясе. Гадәти кеше күрмәгәнне күрсәтеп бирү. Бәлки аны ул төгәлеккә туры килмидер, чөнки гадәти кеше ул матурлыкны күрә белә. Әмма аны рәсемгә ясый белмим. Булар ике төшерә белмидер бәлки. Чөнки дөньяда шундый кызыклы менә хәлләр бар. Әйтик, Майкова Екатерина Михайловна дигән рус әбисе 90-нчы елларда пенсияга чыгып, нидер авылда, мин асын инде карамадым, кайсы өлкәдә яшәде ул. Ул каян табадыр анысын белмим, менә киндер русча инде хостилар, художниклар шуның ясый, майлы буяу белән ул аларны каяндыр таба, ул кискаларын таба. Һәм үзе менә авылларында анда булган табигать сурәтләрен ясый башланды. Аның бер белеме юк. Ул балалар кебек ясый бер караганда. Әмма аның тирән соклану мәхәббәте бар дөньяга карата. Менә татар авылларында мин күп очраткан бар шундый әбиләр, аларның йөзләре нурлы. Бәлки шундый әби булгандыр инде ул. Менә сезнең рәсемнәрегезне караганда да ничек татарлык аңгып тора шикелле миңа калса. Ул нәрсәдән ул менә? Анда бит әлбәттә моңда сизелә шикелле, җырда сизелә шикелле. Сүз уңаеннан сез алу җыр юлларын үзегез дә язып куясыз. Кай вакытта берәүләр әйтәләр, рәсем сәнгате ул сүзсез генә җыр дип, сез сүзләрен дә степ куясыз шикелле. Сез аны махсус эшлисезме шулай? Рәхмәт. Әйберләргә игътибар иткәнегез өчен. Әлбәттә мин күп кенә рәсемнәрне ясаганда минем күңелемдә чыннан да яңгырый татар җырлары. Һәм мин менә гомер буе сокланып тыңлыйм бер каватта туйдырмый Илһам Шакировның җырлары, Фирдәүс Сөләйманованың җырлары. Һәм башка үзебезнең татар халык җырларын бик яратам мин. Рухландыра димәкче буласыз, димме? Ул рухлану гына түгел, ул үзенчә рухлану бит ул бер мизгел булып кына килә дә китә, ә монда ул синең менә ипи кебек ул сиңа. Күңелеңә ипи кебек һәм һава кебек, һаваны сула кебек. Син һаваны суламасаң яши алмыйсың. Монда да шулай бәлки шундый хәлгә киләсең. Ул матурлык, ул җырлар, ул әйтик шигырьләр, татар шигырьләре, мин Дәрмәннең шигырьләрен яратам, әлбәттә Тукайның шигырьләрендә, Хәсән Туфанның кайбер шигырьләрендә анда Бакый Урманчының да безнең бөек рәссам, аның бик моңлы матур шигырьләре бар аның. Һәм булар барса минем күңелдә яши. Ничек алар йогынты ясый, рәсемгә ансы миңа үземә дә кызык, белмим. Алар шагыла икән минем сәнгатемдә, сез аны сизәсез икән, сезгә рәхмәт. Аны бит теге татар кешесенә сизсә бер хәле, шул башка милләт кешеләре дә сокланалар. Менә мин аларны укыдым социаль челтәрләрдәге яки башка ниләрдәге сайтлардагы эшләрегезгә калдырган комментарийлардан, бәяләмәләрдән. Башка милләт кешеләре дә аңлыйлар димәкче булам, бәя бирәләр. Мин нәрсә дип әйтәм инде, мин ул яктан бәхетле кешеләр, чөнки чыннан да башка милләт кешеләре дә алар әйтәләр, что татар рухында сизәләр. Һәм сәнгать буларак та алар таныйлар. Һәм белмим, нәрсә табалар инде. Рәссам ул сатып булганны ясаучы. Яхшы рәссам үзе нәрсә ясый, шуны сатучы дигән. Килешәсезме? Бу фәлсәфи фикер белән. Юктыр. Чөнки мин уйлыйм, гомумән сәнгатьтә, чын сәнгатьтә, чын шигърияттә кеше үзенең күңелен биргәндә, анда сату турында уйларның бөтенләй кирәге юк. Соңыннан аны сата алмыйм, анысы икенче мәсьәлә, һәм аны кемгәдер ул бик аның эчендә сәләт кирәк сата белү, үзе аерым бер сәләт ул. Әйтик, хәзер менә бар бик танылган медийный дип әйтәләр хәзер личность, это Ника Сафронов. Аның әлбәттә таланты бик зур сатучы буларак. Рәссам буларак түгел. Рәссам буларак мин әйтә алмассам. Ләкин рәсемнәрен бик зур бәягә сатып алалар.
Менә шуңа әйтәм инде, аның сәяте бар. Аны сата белү сәяте Демәк, бәя әле ул картинаның шын бәясе деген сүз түгел. юк. Гомумән. Ул бәя бик кызык нәрсә ул. Әйтик, рәссам үзенең рәсемен ясый һәм күргәзмәгә куя. Сатып алучы килә һәм ала. Ул нинди бәягә аны сатып ала? Ул рәссамның әсәренә генә бәя бирү түгел һәм рәссамга. Ул бәя күрсәтә, ул никадәр ул сәнгатьне аңлый һәм ярата. Улыгызның да Таирның ул үзе улыгыздан китүенә ничек дип әйтәм инде. Сез этәргеч бирдегезме? Әллә оясында ни күрсә дип рәссам булып киттеме? Мин уйлыйм, күбрәк монда ул нәселдән киләдер. Чөнки мин йогынты ясый алсам, икенче малай да минем рәсем ясар иде. Ул рәссам түгелме? Ул рәссам түгел. Алар икесе дә бәләкәй чакта ясадылар. Әлбәттә, менә Таир ул рәсемнәрне күбрәк ясады һәм ул ясады бер туктаусыз. Ул үзенең темалары бар аның, башта ул машиналар ясый иде һәм ул машиналар шундый килешле, аның кабинасы, аның кузовы, аның тегәрмәчләре, бөтен нәрсәләр детальләре гына түгел. Ул 100 төрле машина ясый, һәммәсе төрлечә аның. Ул хәрби машинада булырга мөмкин. Ул машина менә спорт машинасы да булырга мөмкин. Портретлар шикелле буймы? Һәм барысында да гармония бар. Шулай ясый иде ул. Һәм хәзер ул менә әлбәттә инде үзенең сәнгате аның, һәм аның сәнгате минекен кабатламый, мин аңа бик шат. Чөнки һәр шәхес, һәр кеше ул үзенең юлын табар. Кабатламас була тиешлесез, әйме? Үз юлын табар тиеш, әлбәттә. Һәм ул үз юлы белән бара, мин аңа бик шат. Маршрут профессорларына күчәбез. Бәхет сезнең өчен нәрсә ул? Бәхет, менә исән сау яшисең икән, һәр көн бәхет инде ул. Туганнарың, якыннарың, дусларың исән сау икән, ул бәхет. Үз илең, үз халкың исән сау икән, аның син киләчәген күрәсең икән, ул бәхет. Бәхетсезлек? Бәхетсезлек буларның булмауы инде. Тормыш девизыгыз? Тормыш девизым белмим инде мин. Былай ичиннән да. Принцип белән яшисез дигән сүз инде бу. Аллага шөкер дип. Шөкер итеп, әйме? Әйе. Рәхмәт, һәр вакытта шундый ихлас булыгыз. Һәр кайсыбыз сезгә генә түгел, һәр кайсыбызга да шулай итеп шөкер итеп яшәгән насыйп булсын. Алла бирсә шулай булсын. Адәм баласы дөньяны талып белгәндә, тирә-юньдәге гап-гади генә матурлыкларга игътибар итсә, аннан беркайчан да начар кеше чыкмас дигән бер акыл иясе. Барчабызда бүгенге кунагыбыз Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе рәссам Хәмзә Шәрипов кебек милли җанлы, ихлас кеше булып калсак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.